Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гөлүсә Сыңғатуллина. Нәрсә соң ул бәхет? Һәр кем үз-үзенә шушы сорауны бирәдер. Кемдер бәхетне рухи байлыкта, кемдер сау сәламәт булуда, кемдер дуслар күплектә, мәхәббәтен табуда, якын кешеләре исән булуда, матди яктан тәэмин ителүдә күрә. Бүгенге тапшыруыбызда бәхет сүзенә күзәтү ясарбыз. Бәхет төшенчәсенә миллият сүзлегендә мондый аңлатма бирелгән. Язмыш, тәкъдир, сәгадәт, уңыш. Габдулла Тукай да үзенең әсәрләрендә бәхет сүзенә еш мөрәҗәгать иткән. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Борынгы мифологиядә бәхет төшенчәсен җил очыртып бара торган озын тылымлы хатын-кыз рәвешендә сурәтләгәннәр. Ул яныңа очып килеп җиткәндә тылымнарын эләктереп алырга кирәк. Ләкин йоклап торсаң, бәхетең тиз генә очып китә. Ягъни тоту мөмкинлеген бетте дигән сүз. Гарәп телендә бәхет дигән сүз очраклы хәл дигәнне аңлата. Бу аңлатманың татар теле фәлсәфәсенә туры килмәвен бәхетеннән шашкан дигән әйтем дә белдерә. Мәсәлән, төрки-татар язмышы буенча ниндидер нәтиҗәгә ирешә икән, аның өчен шул нәтиҗә очраклы хәл түгел. Борынгы төрки телдә шатлык сүзе бәхет төшенчәсе белән бергә кыт җан мәгънәләрен белдерә. Ягъни кыт, бәхет, шатлык, байлык белән тиңләштерелгән. Шатлык, байлык теләү белән бәйле рәвештә борынгы төрки телдә һәм иске татар телендә кытби, кытлыбәк, кытлыкай, кытчы һәм башка исемнәр барлыкка килгән. Шуннан Кутсин, Кытлин, Кытай фамилияләр ясалган. Бәхет ул ниндидер вакыйгалар яки гамәлләр нәтиҗәсендә барлыкка килүче эчке гармония һәм канәгатьлек хисе дип белдерә психологлар. Ул узакка да сузылырга, кыска гына да булырга мөмкин, ләкин бу хис һәр вакыт кешегә канәгатьлек китерә. Игътибарын кешең нәрсәгә дә булса, мәсәлән, тормышка, кешеләргә таба юнәлгән булса, бәхетне күрергә һәм тоярга мөмкин. Ләкин бәхетне эзли башласаң, ул шунда ук кача. Виктор Франкл булай дигән: бәхет күбәләк кебек, тотам дип куган саен тоттырмый. Әгәр игътибарыгызны башка әйбергә юнәлтсәгез, ул әкрен генә килә дә иң башыгызга куна. Бүгенге татар телендә бәхеткә каршы яки бәхетсезлеккә каршы диюнең тарихи илгеләре бар. Мәсәлән, татар теленең зур диалектологик сүзлегенә теркәлгән каршы сүзенә карата, күрә дигән аңлатма бирелә. Кызганычка каршы сүзенә карата да шуларны угайтып була. Ул да татар теле традицияләренә каршы түгел. Бу сүзләр татарча-русча фразеологик сүзлеккә дә кергән. Андагы берәмлекләр һәммәсе дә басма чыганаклардан алынганнар. Борынгы телне камил өйрәнгән, бүгенге көннең иң абруйлы тел белгече Рифкат Әхмәдиянов та татар теле турындагы төпле хезмәтләрендә кызганычка каршы гыйбарәсен иркен куллана. Кыскасы, кызганычка каршы, үкенечкә каршы, бәхеткә каршы кебек сүзләр барысы да кануни гыйбарәләр булып чыга. Кыш очар, кеше бәхет өчен яратылган ди бит халкыбыз. Әйе, чыннан да, кеше гомере буе үз бәхете өчен көрәшеп яшәргә хаклы. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә дә булай диелгән бит: бәхет тулы канәгатьләнү халәте һәм хисе. Өлешеңә тигән көмешең дигәндә татар телендә бәхет күздә тотыла. Рус телендәге часть сүзендә часть өлеш сүзе катнашканлыгы күренә. Бәхет турында мәкаль әйтемнәргә дә тукталып үтик. Бәхетне юлдан эзләмә, белемнән эзлә. Бәхет байлыкта түгел, бәхет тирес өеме өстендә. Бәхетле кешенең кара көнгә икмәге булыр. Эшчән бәхетен эшендә күрер, ялкау бәхетен төшендә күрер һәм башкалар. Бәхет тиене дигән гыйбарәгә дә тукталып үтик. Ул сандыкларның йөзлек ягында челтәр сыман итеп ясалган орнамент, үзенә бер төрле тиен. Борынгырак чорларда мал-мөлкәтне таратмый саклау өчен аны бау белән тыйнап куйганнар. Баудагы тиен ниндидер сихри көчкә ия дип санаганнар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.